Яңа Чишмә районы Акбөрет мәктәбе. Мин Харисов Рамил улы сезгә Габдулла Тукайның күк сыер шигырен сөйләп үтәм. Башка хайваннар кеби ушбу җиһанда күк сыер бармы? Бардыр карасы, әмма бармы күк сыер? Билгеле инде, сыер һич андый төстә булмый ул. Юк булса да безнең тарафта булды ул. Бар иде безнең авылда картая беткән әби. Бер үзе ялгыз башы, йортында юк бер әдәми. Карты саучактың дөмер иткән ягымлы бер мәче. Бу әбинең шул иде тик иптәшем һәм сердәшем. Бер улы бар. Ул да җирләргә киткән. Эштә ул. Бер дә кайталмый авылга. Язда, көздә, кышта ул. Ач ялангач түгел иде бу әби. Тик ятса да, һагез авылы, салазмас кызыл күк акчада. Бер вакыт, көннәрдән бер көн, һагеза карчы булым. Хат белән бер күк утыстым акча сала бер юлы. Акчаны алгач, әби киткән нидәндер әтнәгә. Ни өчендер белмим, әллә тәрәзә кафмаган. Кактым, суктым, әчелде, тәңкәләре чәчелде. Эте чыкты өрмәгә, кызы чыкты күрмәгә. Этен алдым пычакка, кызын алдым кычакка. Юкла, мин бу сатырларны язам уйнап булам. Әтнә дигән сүзне язгач, җырлыйсым килде шулай. Иске бу такмак, сабый вакытында күп такмаклардан такмагым булганга, күңелем дәфтәрендә саклаган. Бер утырсам ялгызым, шул дәфтәрне актарып, шул килеп чыкты да яздым, калмасын дип тапталып. Валлаһи, җандай күрәм искеләрнең җырларын. Күкрәгемдә саклыйм, әйтерсең, Рәсүлнең тырнагын. Кайда минем хикәям? Ник аны читкә борам? Юк, зарарсыз. Мин шулай язган чакта йөткерәм.